Сәлам дуслар, мин Илгиз, һәм мин бүген Татар милли китапханәсендә кунакта. Без барыбызда бала чактан, бала чакта безгә бу дөнья тагын да зуррак, серлерәк, тылсымлырак булып тоела. Шунлыктан һәр бала әкиятләрне ярата. Әкиятләрне балалар гына түгел, олылар да яратып укый. Әкиятләр күңел ачу өчен юнәтелгән жанр булып тоелса да, аның асылында яхшыны яманнан, дусларны дошманнардан, акны карадан айырырга өйрәтүче күренешләр сурәтләнә. Минем үземнең 2 улым үсеп килә, һәм мин аларга кич сайын, көн сайын әкиятләр укырга яратам. Мәсәлән, менә бу китапта 140 татар халык әкияте тәкъдим ителә. Әлеге китапта татар халкының батырлары, гүзәл затлары, явыз патшалар, патшабикәләр, дию пәриләре, аждаһалар, хәтта күңелле хайваннар да җыелган. Әле тагын әйтәсем килә, татар халык әкиятләрендә хәтта һава торышы да әкият герое була ала. Тагын әйтәсем килә, монда шундый матур рәсемнәр бар. Мәсәлән, менә монда көмеш сылу сурәтләнгән. Бу җыентыкта шундый әкият бар. Анда музыкант егет турында. Менә аның сурәте дә бар. Менә бу музыкант егет, бу аның музыка уен коралы, аның янында аны илһамландырып торучы гүзәл зат. Дуслар, Татар милли китапханәсенә килегез, үзегезгә, дусларыгызга тәңгәл килгән китапларыгызны табыгыз, укыгыз.